Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Хәтер янды дөреләр, айлап түгел көнеләр, искә алмый хәзер үткәнне. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бу дөньяда бар да бик тиз үзгәрә. Ябык ишекләр серле китаплардай ачыла, сулар ага, вакыт алга йөгерә. Әйткән фикеремне исбатлап, бүгенге тапшыруда ике кызыклы, инде тарихилар рәтенә кертелгән мисалдан башлыйсы килә. Һәммәбезгә таныш 1975 елда кешелек дөньясына бүләк ителгән Буратино маҗаралары фильмын төшергәндә, мәсәлән, аның төп герое Буратиноның борынын кино куючыларына аптырамагыз, 45 тапкыр үзгәртәләр, алыштыралар диюем. Кино башланганда бер борын, фильм ахырына якынлашканда 45-нчесе. Үзгәрешме бу? Еще какой, рус дусларыбыз әйтмешли. Үзгәреш әлбәттә. Икенче бөтенләй башка өлкәдән мисал сәясәттән. Бик революциялар оештырырга сәләтле, бик күпләргә Ленин буларак таныш Владимир Ильич Ульянов әнә революциягә тикле нибары 5 ел элек балалар өчен әкиятләр җыентыгы төзүче һәм нәшер итүче булып торган редактор димәк. Менә үзгәреш бу. Гап-гади нәшер, каләм иясеннән зур бер илнең сәясәтен баштан аяк әйләндерүче, җитди җиңүләрне оештыралырлык революционер җитәкчегә әверелү. Шулай бит, дуслар. Бүгенге тапшыруыбызның кызыклы герое да шундый текә борылыш ясаган, крутой поворот кичергән кеше. Гади да ул беренче карашка, алай ук гади да түгел, әмма инде башкарган эшләре, казанышларына карап, таянып сүз тотсак, үзенә карата шәхес дип мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр итә. Вообще память — это основа, я считаю. Если у нас забрать память, все, что мы помним, мы как бы уже не личность, мы никто. Чем бы я ни занимался, даже искусственный интеллект, оно все равно как-то косвенно с мозгом. Да. Не было еще ни одного человека в мире, у которого переполнился бы мозг. Әнә шулай иплегенә итеп, тамашачым, барсы хакында бәйнә-бәйнә сөйләргә телим бүген үзебезгә. Кызыклы һәм иң мөһиме күпләр өчен бик тә файдалы мәгълүматны җентекләп җиткерергә исәбем. Әлегә күпләргә таныш булмаган геройыбызның үзе турында да һәм аның хәтер үсешен тәэмин итү белән бәйле беренче карашка хайран уңышлы һәм эффектив алым ысуллары хакында да. Объектив булсын өчен барда кызыклы мәгълүматны безнең игътибарны җәлеп иткән акыл иясе белән бергәләп тәкъдим итәргә омтылырбыз. Тик монда бер әммәсе дә бар, әпәттики. Героебыз җитди темаларга татар телендә үзенең тирәнтен гыйльми фикерләрен җиткерә алмый хәзергә. Папа-то татарин, а мама белорусская. И больше всего в доме разговаривали на русском языке. И меня отдали в татарскую группу, было очень сложно. Были двойки. Күрәбез, тел байлыгы азрак. Нишлисең бит? Йырып чыгарбыз, мондый кыенлыкларны да бергәләп. Янәшәдә акыллы һәм кызыклы әңгәмәдәш барында дию. Телевизорларыгызны сүндерергә ашыкмагыз. Безне үз иткән баш миләребез эшчәнлеге хакында кызыксынып уйланучы һәм һәммәбезгә бик тә кирәк булган хәтергә дә битараф түгел тамашачы дусларым. Ну что, Илья, салям, как дела? Привет, Альберт, отлично, спасибо. Книжки пишешь? Да, написал одну. Одну всего лишь? Пока да, но уже предложение приходит и по другим книгам. Нет, у тебя же что-то там было же. Взлом образования. Взлом обучения. Мне как-то грозно звучит. Взлом обучения, курс. Легендарный курс, который в 2019 году сломал всем мозг.
Ну, потом тебя правоохранительные органы, педагогические, там, образовательная система не вызывала на ковер разбираться. Связывались со мной, предлагали работу в школе учителем. Это с 9-летним образованием. Да. Но для них, так как у меня нет педагогического образования в колледже, для них у меня образования нет вообще, 0 лет. Нет, а почему не поступаешь? Мне кажется, в училище ты можешь поступить. Хочу поступить, но времени нету. Книги нужно писать, с лекциями ездить. Как? Ну, книги надо писать. Одну книжку написал, в проекте еще написать хочешь? Конечно. Сегодня с утра только прислали сообщение, предлагают детскую книгу по развитию памяти написать. Для детей. Это кто, Москва? Не знаю, какое-то издательство. Вообще, как так получилось, что ты стал писателем? Наверное, летчиком хотел раньше, нет? Хотел быть стоматологом, Стоматолог. потому что так хотел мой дед. Но из-за того, что школу не закончил, Не получилось. не получилось. Это к лучшему. Это к лучшему. Таныш булыгыз. Илгиз Сабиров. Тиз арада кызу һәм бик тә эффектив рәвештә нәтиҗәле итеп, кеше хәтерен яхшырту ысулын булдырган. Бу хакта Хайран җиңел кабул ителерлек итеп язып, укучылар игътибарына тәкъдим иткән җитди кагыйдәләр белән бер рәттән тормыш тәҗрибәсенә таянып булдырылган, төрледән-төрле күнегүләр тулы тренинг китап авторы. Книга «Тренинг по развитию памяти». Очень сильно хотел так назвать, потому что это первая вообще книга «Тренинг по развитию памяти». Таких ранее не было. В России. В мире. Гадәти булмаган китап хакындагы сөйләшүгә без әйләнеп кайтырга омтылырбыз тапшыру дәвамында. Ә хәзергә героебызның гади генә гаиләдә дөньяга килгәнлеген ассызлыклап үтәсе килә. Әтисе төзүче, әнисе сатучы, кеше энесе бар. Һәм бүген инде яраткан хатыны да, әле яңа гына өйләнгән, гаиләле булган Илгиз әфәнде. 27 яшь бүгенге тапшыруыбызның креатив героена. Һәм шуның 10 елын ул кеше хәтере белән бәйле мәсьәләләрне өйрәнүгә, адәмнең игътибар кебек сыйфатына игътибарын юнәлтеп, аны да җентекләп диярлек өйрәнүгә багышлаган. Бу хакта социаль челтәрләрдә популярлык казанган каналлары, андагы күп санлы видео аңлатмалары һәм фәнни янәшәсендә торган кызыклы язмалары бихисап. Бу бүгенге Илгиз Сабиров. Ә үткәннәргә күз атсак, тапшыруыбыз героеннан рөхсәт сорап, монда бар да күпкә тетрәндергеч һәм борчуларак. Йомшак кына итеп әйткәндә, каты бәрелмичә дию. Шулай бит, Илгиз? Елдер, күрде инде башкалар. Әллә инде Әлмәтнең Тихоновка бистәсендә дөньяга килүе сәбәпче, ә Тихо ул тыныч дигәнне аңлата тәрҗемәдә үзегез беләсез татарчаны үз иткән тамашачы дусларым. Әллә инде фамилиясенең Сабыр сүзеннән алынган Сабиров, ягъни терпеливый, тыйнак мәгънәсенә ия булу сәбәпче. Безнең бүгенге тапшыру герое бик тә тыйнак, аз сүзле кеше. Акыртынрак бала була кичкенәдән. Шуңа да үзе сөйләгәннәрдән аңлашылганча мәктәптә арттагы партларда гына утыруны, укытучылардан ерактарак урынны үз итә ул. Моңа өстәп, танылган фәниясе галим минем адаш Альберт Эйнштейнныкы кебек үк җитешсезлеге, әлеге акыллы адәм изә чыккан игътибарсызлык белән бәйле һәм фәнни дөньяда синдром дефицита внимания дигән исем алган авыру да интектерә героебызны. Шул сәбәпле Илгиз игътибарын кирәк кадәр озак итеп бер генә әйбергә юнәлтә, озаклап бу хәлләттә тора алмый. Үтә дә игътибарсыз бала була, кыскасы, гади генә итеп әйткәндә. Ә бу мәктәптә бергән темаларны аңлауга комачау итә. Укытучы сөйләгәнне отып алып кабатлый алмауга китерә. Һәм көндәлек битләренә гел икеле эштеләр кирип кунаклавының да төп сәбәпчесе булып тора. Я алгебру плохо знал, грубо говоря, математику перестал в 4 классе понимать. И учитель алгебры каждый день за незнание ставил мне 2. У тебя дневник пестрил Красной ручкой. Да. И не от пятерок, а от двоек. Ну а тройки, четверки были вообще? Тройки, четверки, ну, по технологии были. Физкультура? Физкультура, вот так получилось, что тройки были по физкультуре.
По музыке даже были двойки и по рисованию двойки. Шуңа да булса кирәк, нәкъ менә Альберт әфәнде Эйнштейнның язмышы көтә дә үзен мәктәп елларында. Укытучылар укучы Илгизнең әти-әнисенә еш зарланалар. Аның игътибарсызлыгына, уку сәләте гомумән булмаганлыгына, арттагы партларда урын алган, укудан куркып калган, табигате буенча аз аралашучан Илгиз яңа гына искә алган, танылган галим сыман 9нчы сыйныфтан соң мәктәпне тәмамларга, дөресрәк итеп сүз тотсак, ташларга мәҗбүр була. 10нчы сыйныфка барып карый ул карау. 5-сен эләктерә, әмма бу 5-2 була. Ел ахырында имтиханнар нәтиҗәсе күрсәткәнчә. Һәм нәтиҗәдә безнең герой инде мәктәп белән дә чын-чынлап хушлаша. Әти-әнисе улларының хәтерен яхшырту өчен төрле витаминнар да алалар, киңәш сорап табибларга да баралар һәм ахыр чиктә уй хәсрәтле башкайларын иеп, кайгылы йөрәкләрен утларга да салалар. Йокысыз төннәр, бишлесез көндәлекле, әти-әни катышындагы педсоветлар. Кыскасы, аңлыйсыздыр мине, кайчандыр үзегез дә укучы булган тамашачым. Шулай иза чиккәннән соң, күңелләргә тынычлык кермәсме дип 9нчы сыйныфлы белем нигезендә токарьлар әзерләү колледжына да биреп карыйлар Илгизне. Тик хәтере начар һәм игътибары булмаган егет анда да үз урынын таба алмый. Тиз арада сау булаша ул. Бу уку йорты белән дә. Соңрак безнең герой банк өлкәсендәге инде күптәнге хыялын, консультант, менеджер булу теләгендә тормышка ашырып карый. Әмма биредә дә 2 сәгать аралашканнан соң үзе белән тиз арада хушлашалар. Сәбәбе әлеге дә баягы шул хәтер инде. Ул тиз арада истә калдыра алмый консультант вазифаларын. Вазифаларны белмәгәч, ничек үтисең инде аларны? Шулай итеп, хәтере дә начар, игътибар да булмаган егет, җәмгыятьтә дә игътибар үзәгеннән төшеп кала почти. Инде бөтенләй югала дигәндә, аң күрәнең башына илһам килә ярдәмгә. Аңлашылмас көч, куәт сизә ул үзендә. Һәм үз өстендә ныклап эшләргә керешә. Тренинглар уза, китаплар укый һәм нәтиҗәдә төрледән төрле ысуллар ярдәмендә игътибарын һәм хәтерен яхшыртуга ирешә ала. Аптырарсың, дуслар. Кайчандыр икеле һәм өчлегә укыган укучы, укытучылар ышанычын акламыйча әти-әнисенең нерв чыганакларын еш кына тибрәндереп, һәммәсен кайгы хәсрәткә салып, күп тапкырлар борчылырга мәҗбүр иткән, бар тирә-юньгә бары тынгысызлык китергән егет бүген посмотрите. Күз атыгыз, дуслар. Укытучылар үзләре тәҗрибә итеп алырлык һәм эштә кулланырлык гыйльми һәм тормышчан тәкъдимнәр булдырган кеше. Янәшәдәгеләрне төпле итеп, эффектив рәвештә хәтерне яхшырту. Уку өлкәсендә өйрәтергә сәләтле шәхес булып үсә. Моңа өстәп, укучылар яратып, үз итеп кабул иткән һәм интернет челтәрләре аркылы киң таралган методик курслар авторы да инде ул. Бүгенге көнгә. Обычный один параграф школьник будет запоминать 1-2 урока, и то он все не запомнит. Почему? Потому что информация в буквах предоставлена так, как мозгу непривычно впитывать. Природа не заложена запоминать буквы и символы. А я как раз-таки беру этот же один параграф, превращаю его в образы, и мы запоминаем его за 5 минут. То есть ты предлагаешь вместо того, чтобы одну букву видеть, нарисовать целую картину, его еще надо придумать для мозга, это же сложно. Лучше попытаться запомнить букву, чем сидеть, придумывать картину к нему. Это же сложный какой-то труд, мне кажется, нет? На первый взгляд может показаться, что это действительно сложно. Этот вопрос, я думаю, что задавали тебе многие, да? Я бы сказал, это заморачивание. Да, да. Действительно, надо представить очень много изображений, чтобы запомнить, например, тот же стих. В стихотворении четверостишье, 4 строчки, а вместо этого нужно придумать картинки, потом их запомнить. Вот. На самом деле это все гораздо легче, быстрее. Эту технику в школе очень много учителей дают. Сейчас, да? Да. У меня есть 3 видео на эту тему запоминания стихов. И у меня люди в комментариях пишут: «О, сегодня нам учитель показал это видео на уроке». Или «О, мы сегодня на уроке с Бородино запоминали эту технологию. За полчаса все Бородино выучили». То есть я понял. Отлично. Все. Нужно понять. Представить в виде фильма и понять. Все, огонь, получилось. Хәтер.
Ни өчен кирәк инде бу егет сөйләгәннәр дип экраннар каршында канәгатьсезлек белдереп утыручыларны тынычландыру өчен алдагы мәгълүмат. Һәр кешегә, һәммә безгә хәтер өстендә эшләү ни өчен зарур икән дигән сорауга җавабы да инде күптән әзер икән. Моның өчен яшәешебезгә, бүгенге тормышыбызга өстән генә булса да күз ату да җитә, дуслар. Мәктәп һәм университетларда хәтер укуны, белемне яхшырак итеп үзләштерү, даталар, таблицалар, терминнар, төрле кагыйдәләрне хәтерләп калу өчен. Икелеләрдән колак кагу өчен в конце до концов кирәк. Шулай бит? Университетларны тамамлап эшкә урнашкач та, я квалификацияны күтәрү, я хәзерге заманда бик тә актуаль яңа профессияны үзләштерү, чит телләр өйрәнү өчен дә кирәк ул хәтер дигәннәр. Ә максатчан һәм безнең кебек күп нәрсә белән кызыксынучан кешеләргә хәтер гомумән һәрвакыт кирәк. Тирә-юнь хакындагы белемне арттыру, яңа сүзләр өйрәнү өчен мәсәлән. Янәшәдә очраган ягымлы йөзләрне, ялкынлы күзләрне, алар матурлап сөйләгәннәрне отып алып сезгә җиткерү максатыннан чыгып, хәтерләп калу өчен көч чыгында. Мин бүген тырышканча мәсәлән, ә өлкәннәргә махсус күнегүләр хәтер кимене юк итә. Баштагы уйлау процесслары какшау бозылуга каршы тора һәм онытучанлыкны киметү өчен дә менә дигән профилактик икән. Тапшырубыз героена әйләнеп кайтсак, нибары 9 сыйныфлы белеме булган, 10нчы сыйныфны да тамамлый алмаган Илгиз Сабиров бүген инде кешенең баш мие хакындагы дөнья күләм саллы гына гыйльми мәгълүматны өйрәнеп, системалаштырган һәм уңайлы итеп җайлап безгә хәтеребезне камилләштерү кагыйдәләрен тәкъдим итә алган кеше дә. Бүген ул безнең белән акыллы фикерләре белән таклаша. Вообще память — это основа, я считаю. Если у нас забрать память, все, что мы помним, мы как бы уже не личность, мы никто. То есть забери у нас прошлую память. Я здесь сижу, я не понимаю, кто я, что я, где я. То есть память — это основа. А так из навыков мозга, да, это скорость мысли, умение оперировать фактами, умение вспоминать нужную информацию, это называется рабочая память. Умение шутить. Это тоже навык, который можно развивать. Это нужно учиться, научить мозг использовать необычные связи. Шутка же, она из чего состоит? Из какого-то предложения, оно даже может быть логическое, а в конце мы ломаем шаблон, и вот нужно научить мозг ломать этот шаблон. Хорошо, а как ты ломаешь другой шаблон, когда говорят, ну ты еще слишком молод, уважаемый Ильгиз, чтобы меня, 78-летнего старика, учить каким-то вещам? Как ты отвечаешь на эти претензии со стороны поколения старшего? Вот 7 лет назад, мне было 20 лет, я уже хорошо понимал в памяти, я уже учил там студентов. И тогда я приходил в школы, например, научить студентов запоминать английские слова. И тогда мне учителя действительно говорили: парень, тебе 20 лет, ты кого учить собрался? Своих ровесников, сверстников? Тогда, да, действительно с этим была проблема. Я пытался себя как-то застаривать, отрастить усы, бороду. Очки, у меня зрение хорошее, но я покупал очки, чтобы выглядеть старше. Тогда у меня была с этим проблема. А сейчас мне 27, я подрос, и я уже не считаю себя тем 20-летним. И сейчас уже воспринимают, сейчас уже слушают. Хорошо, скажи мне, пожалуйста, а мудрость связана с памятью? Мудрость. Ну, что такое мудрость? Мудрость, скорее всего, я не задумывался об этом, но если поразмыслить, то мудрость, наверное, это... Для чего я пришел сюда? Чтобы заставить тебя задуматься над определенным. Да, это хороший вопрос. Я люблю такие вопросы. Мудрость, наверное, это какой-то твой опыт, которым ты умеешь правильно воспользоваться. То есть... Но здесь тоже нужна память. Если не будет у тебя памяти, ты не сможешь дать совет. Конечно, как я и говорю, база, основа всего — это память. А потом только идут скорость мышления, еще что-то.
Понятно. Есть такие мудрые люди, к которым ты обращаешься в жизни? Такой был Тони Бьюзен. Это был мой кумир. Мечта всей моей жизни была увидеться с ним, пожать ему хотя бы руку. Почему? Какие качества его так тебя привлекают? Во-первых, он создатель интеллект-карт. Интеллект-карты — это метод конспектирования, которым пользовался еще Леонардо да Винчи, Эйнштейн, Дарвин. Но они пользовались им интуитивно. Это гениальный инструмент, чтобы генерировать идеи, чтобы много запоминать. И вот именно Тони Бьюзен взял эти технологии и создал из них инструмент, чтобы каждый мог ими воспользоваться. Вне зависимости от сферы деятельности. Да, то есть им пользуюсь я, чтобы запомнить учебник химии за один день. Я учу этим инструментом школьников запоминать учебники. Как у меня, например, ученик недавно запомнил учебник обществознания сам с помощью этого инструмента. Им пользуются в НАСА, им пользуются в Дисней, чтобы генерировать идеи. Мы берем А4 лист бумаги в идеале, в центре рисуем круг и пишем тему. Чтобы выучить химию, тогда пишем внутри химия. Хотим родить какую-то гениальную идею, придумать новый мультик, например, пишем новый мультик, придумать идею. И далее отводим от нее ветви. Используем много разных цветов, чтобы стимулировать разные области мозга. Это позволит сделать синестезию, чтобы два мозга работали сообща. И на ветках пишем разные идеи, если мы генерируем. Либо, если мы хотим запомнить учебник, то мы на этих ветвях пишем параграф и записываем факты. Игътибарыгызга илгизден тагы бер кызык алым. Техника. Запомнить вот эти цифры, здесь получается 12 цифр, то это будет сложно. Почему? Потому что есть ученый, исследователь Генри Эббингаус. Он доказал, что человек за один раз может запоминать только 7 единиц информации. А здесь 12 единиц информации. То есть больше, чем мы способны запомнить. Кеше 7 цифрдан артыграк булган санны хәтерләп кала алмый дигән фәнни мәгълүмат яшәп килә дөньяда. Шуңа да Илгиз безгә күп цифрларны бер юлы хәтерләп калу өчен, мәсәлән, картаның номерын, шулай бит, яки берәр төрле код булсын, мондый асылын тәкъдим итә. Беренчедән, аны берничә бүлемгә бүләргә кирәк. Бу очракта ул, мәсәлән, 6-га 8-не кушырга һәм 14 барлыкка килгән ачыкларга тәкъдим итә. Моның һәммәсендәген үзегезнең баш аркылы, баш мие аркылы уздырырга кирәк. Икенче бүлем, икенче юл 2-не 12-гә тапкырлагач 24 була дип хәтерләп калырга мөмкин. Һәм өченче калган 3 цифрны ул булай тәкъдим итә. 6 була ул безнең 9-дан 3-не алгач ди. Һәм менә шушы эшләрне баскарганнан соң, ушу, тапкырлау, алуны барсын да үзенең баш миеннән уздырганнан соң, бу мөмкинлек бирә шушы зур кодны я карта номерын хәтерләп истә калдырырга. Хәтер эшчәнлеге белән бәйле үз тормышыннан булган тагы бер кызык кына мисал китерде Илгиз очрашып сөйләшкәндә. Минем дә студент елларым искә төшеп китте. Ул җиткергәннәрне тыңлаганда. Энем килгән саен үземә кунакка интегә иде, домофон кодын искә төшерә алмыйча дип кызып сөйләп китте ул. Һәм Илгиз аңарга уңайлылык тудырып, мондыйрак киңәшем биргән ул чакта. Кодның 4 цифрдан торганлыгын һәм үз эченә 2, 4, 1 һәм тагы берне алганлыгын истә тотып. Энем хәтерләп кал һәм ишек төбенә килеп басуга исеңә төшер. Миңа 24 яшь һәм мин ялгызым. Бер үзем димәк. Бер бүлмәле фатирда яшим. Шуннан соң туганым һич онытмады домофон кодын дип, әнә шулай горурланып искә алды үткәннәрне кызыклы әңгәмәдәш. Безнең бүгенге герой. Хөрмәтле тамашачылар, Илгиз Сабиров интернетта инде күп тапкырлар рус телендәге шигырьләрне тиз генә ятлап алу хакында дәресләр биргән. Әмма без аңа бүген татарча шигырь тәкъдим иттек. Ул безгә таныш шигырь Кызыл ромашкалар. Ничек итеп тиз генә
ятлап алырга икән бу шигырьлегез. Аңлатыгыз безгә. Стихотворение «Кызыл ромашкалар». Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар, елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Очень просто. Первый шаг. Нужно прочитать стихотворение, 4 четверостишья, и понять его. Ромашкаларның иртәнге таң нурыннан уянып, күзгә күз карашып, безнең хәлләрне сорашулары хакындагы телевизион хикәяне күреп ишетергә һәм әлеге шигырьне җиңел генә ятлап истә калдыру алымнары белән танышырга теләгән тамашачыларны Казаннан Казанга тапшыруның алдагы чыгарылышын карарга чакырып калабыз. Ә хәзергә пока-пока һәммәгезгә. Бик тиздән зирәк акыллы һәм шат күңелле героебыз белән очрашканга һәм аның кызыклы уй-фикерләрен ишеткәнгә кадәр. Исән сау булыйк, дуслар.